Фронтка китүчеләр урман борылышында күздән югалдылар. Алар киткән якка тузан болыты гына күтәрелеп калды. Затучы карчык-корчыклар, хатын-кызлар, яулык читләре белән күзләрен сөртә-сөртә, моңаеп калган урамнарга Тыкрыкларга сибелделәр. Шул чагында авыл читендәге зәңгәр капкалы өйдән яшь кенә бер ир белән яшь кенә бер хатын-кыз гөрләшеп чыкты. Бәкер, дим, соңга каласың, чукынчык, йөгер тизрәк! Ашыктырма, Сафура. Уйнарга китмим, фронтка китәм. Ишетсен колагың, карап кына җөрт тракторны. Әгәр дә алай-болай ватыла нитә калса, карбюратор белән магнитога тыгылма, аларына синең баш җитмәс. Бригадирга күрсәтерсең. Бар инде, бар. Берәр җиргә китә башласаң, карбюратор магнито дип теңкәмә тиясең, чистый. Телеңә салынма инде, җен хатыны, ә. Әгәр дә алай-болай эшләтсәң, кайткач, Куруны курыктым дибик, котым очты. Бәкер, кулындагы капчыгын култык астына кыстырып, авыл башына кадәр йөгерде дә, артына борылып, хатынына йодрык күрсәтте. Подшипникларны эретмә! Китүчеләр китеп атна-ун көн узды микән, юк микән, авыл белән фронт арасында өчпочмаклы хатлар йөри башлады. Көннәрдән бер көнне тракторчы Бәкердән дә хат килеп төште. Сәламсез илаһи юптым башланган һәм шулай ук илаһи юптым Тәмамланган иде аның хаты. Мин Хөрмәтшә биргән свечәләрне кодрәт басуында калдырганмын, ахры. Хәтереңдәме, син миңа ашарга алып килгән иең? Елга буенда учак ягып, чәй кайнаттың, ә мин Свечәләрне чистартып утырдым. Син шунда сихерче кебек минем муеныма килеп асылынып, зәңгәр бәбәкләрең белән күзләремне борауладың. Свечәләремнең кулымнан ничек төшеп киткәнен үзем дә сизми калганмын. Бу хатны алгач ук барып эзлә. Эш вакытында сырпалана торган гадәтеңнән биздерәм әле мин сине кайткач. Сафура җиделе лампа яктысында шәмәхә карандаш кисәген иренендә чылата-чылата Бәкренә җавап хаты язып җибәрде. Колшәрип басуын сөреп бетердек. Эсмичәләреңне таптым, тутыкканнар. Әйбереңне кая очрады, шунда ташлыйсың да, аннары кешене гаеплисең. Окопта мылтыгыңны онытып калдыра күрмә инде тагын. Ул танкларны җондырмый гына алып булмыймы соң, ә? Машиналар җитешмей. Оекбашлар җибәрәм, катырып бетермә, аягыңны җуып җөр. Бәкер озак кына дәшми торды. Әмма һич көтмәгәндә, язгы матур көннәрнең берсендә аңа бу юлы дүртпочмаклы хат китереп тоттырдылар. Соңгы көннәрне, малай, борчу басты бит, ә? Трактор ни хәлдә, трактор! Кичә төшемдә бригадир Хөрмәтшаны күрәм. Ул әйтә, трактор хәтле тракторны хатын-кызга ышанып тапшыралармы инде, ди, ә? Ну, караны, Сафура, әгәр дә алай-болай эшләтсәң, Рәтле генә җөрт. Ремонтлаганда карбюратор белән магнитога бригадирдан башка орынма. Колшәрип басуы ташлы, плугарыңны кисәтеп куй, үзең дә авыз ачып җөремә. Сафура көне-сәгате белән Бәкеренә җавап хаты язып җибәрде. Сугышуыңны бел! Юк акылың белән кешегә акыл өйрәтеп маташма, яме? Хәтереңдәме соң? Трактор начар тарта, трактор керосинны күп бетерә дип зарлануларың. Карбюратор белән магнитоны кили белмәгәнсең шул җан кисәгем. Трактор сәгать кебек эшли хәзер. Бер юлы ике сабан тагып җөрим. Бәкер озак кына дәшми торды. Инде аның турында хәбәрсез югалган дип тә сөйләштергәләделәр. Бу хәбәрне ишеткәч, Сафура кулын гына селтәде. Эй, югалыр! Чегән арбасыннан төшеп калган нәстәкәй бит ул! Югалтырсың аны! Чыннан да, Югалмаган икән Бәкер. Аның соңгы хаты Берлиннан килеп төште. Сафура тракторның тузаннарын сөрткәлидер, җиңелүе турында Гитлердан белешмә яздырып алам да, кайтырга чыгам дип, өч-дүрт авыз сүз генә язган иде ул. Сугыш бетеп, 40-50 көн узды микән, юк микән, Сафура дөбер-шатыр тракторы белән чыгып барганда, чак кына бер солдатны бәреп екмый калды. Аякларын аерып юл уртасына баскан да, авызын ерып тик Тора, түшендә орден-медальләр ялтырый. Сафура тракторын туктатып, кулларын йодрыклап, җиргә сикереп төште. Нәрсә трактор астына керәсең? Монда кайтып үләргәме? Әнкәсе! Бәкер! Сине чукынчык! Сафура! Җен хатыны! Эбәү, мыек үстереп кайткан булган бер, берәү. Кара, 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 үпкәм була, оялмый да. Кемнән оялыйм? Сафурам, дип, тирә-ягына Каранып алды Бәкер. Тирә-якта берәү дә юк иде. Тик бер-ике адым читтәрәк, ир белән хатынның кавышуына шатлангандай, тигез тавыш белән трактор гына тыкылдап тора иде.